Иртәнге сәгать 6 Совет урамы. Бар халык эшкә ашыга торган вакыт. Юл сакчылары күз угында пассажирлар күчерү кагыйдәләрен үтәмәүче, тиешле документларсыз транспорт чарасы белән идарә итүче һәм техник яктан төзек булмаган автомобиль йөртүче затлар. Акцент выходит на то, что Автомашиналарның авария очрагына чыгу ишекләре ачылырга тиеш. Аптечка янгын сүндерү җайланмасы булуда зарур. Транспорт чарасының техник яктан төзек булуы сорала. Тормозлары, руль системасы эшли торган, шиналары торышы да ГОСТ таләпләренә туры килергә тиеш. покрышки, резин. Пассажирлар күчерү белән шөгыльләнүче транспорт чараларын тикшергәндә ЮХИДИ хезмәткәрләре тахограф язмаларына да игътибар итә. Әлеге җайланма һәр автобуста булырга тиеш. Юклыгы өчен зур штрафлар яный. Есть режим отдыха. Ял һәм хәрәкәт итү режимы бар. Монда барысы да күрсәтелгән. Полиция вәкилен алдалап булмаячак. 4 сәгать барганнан соң машина йөртүчеләр 1 сәгать ял итәргә тиеш. Ерак араларга барганда машина йөртүчеләрнең 2 булулары сорала. Если они на дальние расстояния едут, Пассажир иминлеге приоритетта булуын автобус йөртүчеләр дә ассызыклый. Быел автобус катнашында бер транспорт һәлакәте теркәлгән. Шөкер, берәү дә зыян күрмәгән. Все правила по технике безопасности. Техник куркынычсызлык кешеләрне йөртүгә кагылышлы кагыйдәләрне үтәү мәҗбүри. Иртән инструктаж үткәрәләр. Біз юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә, пассажирларны кая кирәк шунда илтеп, исән-сау алып кайтырга тырышабыз. Кагыйдә бозучы машина йөртүчеләрне ауларга гадәттәгечә полиция вәкилләре дә булышты. Тоннель операциясын үткәрүгә 6 участок оперуполномоченные һәм 5 юл сакчысы тартылды. Кагыйдә бозучыларга шунда ук штраф кагазы чыгарылды. Эшкә баручыларга бераз тоткарланырга туры килсә дә, алар мондай профилактик чаралар яклы булып чыкты. Без автобусларда еш йөрибез, куркынычсыз булуын телибез. Пассажирлар, айруча балалар куркынычсызлыгы республика җитәкчелегенең даими контролендә. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча дәүләт комиссиясының соңгы утырышында аяныч мәгълүматлар җиткерелде. Быел гына да республика юлларында 170ләп кеше гомере өзелгән. Автобуслар катнашында килеп чыккан юл транспорт һәлакәтләре саны 107. Начиная с 1 сентября количество транспортных средств на дорогах нашей республики увеличится как минимум на 30%, потому что приезжают студенты из других городов, дети идут в школы, детские спортивные школы начинают свои мероприятия. То есть увеличивается нагрузка на всех нас, которые отвечают за безопасное движение. Иртәгәдән башлап район юлларында балалар катнашында хәрәкәт итүләр бермә-бер артачак. Шуңа да тоннельне игътибар балалар акциясе алыштыра. мы выявляем нарушителей, которые... Без балаларны махсус кәнәфисез йөртүчеләрне ачыклыйбыз, чөнки хәзер кагыйдәләр бераз үзгәрде. 7 яшькә кадәр без баланы автокәнәфидә, 7дән 12 яшькәчә арткы утыргычта иминлек каешлары белән каптырып йөртәсе. 12 яшьтән өлкәнрәкләр алгы утыргычта йөри ала. Мин әти-әниләрне шулай ук утны кире кайтара торган элементлар ясарга чакырыр идем. Алар булмаганда әти-әниләргә карата административ беркетмә төзелә. Сделали светоотражающие элементы. Нурлат районы белем бирү учреждениеләренә балаларны күчерү белән бу уку елында 30 мәктәп автобусы шөгыльләнәчәк. Алар барса ремонтлаптан чыкты инде, системага алмас күрсәтә, күренә битәсәләр. Барсының да кнопка, тревожный кнопка дигән нәрсә бар инде. Арда барса күрсәтә. Вот, шоферлар, һәрбер автобусның шоферлары бар. Барса узлар обучение. Алар белән инструктаж узды. Быелгы елдан башлап һәр мәктәп автобусына куелачак маячоклар сары или оранжевый төстә. Аларны безнең уже алынды. Барсы бөтен мәктәп автобусларына аларны куйдык. Тоннель операциясы барышында 28 административ хокук бозу очрагы теркәлде. Шуларның 6-сы юл йөрү кагыйдәләрен бозган автобус йөртүчеләр тарафыннан кылынды. Исерек хәлдә җиңел машина руле артына утырган бер нурлатлы туктатылды.